Әлбәттә, нибары 100 чакрым гына аерып торган араны ике төбәкнең бу беренче генә уртак проекты түгел. Чүпрәлеләр ел дәвамында Семберлеләр белән мәдәният, мәгариф һәм икътисад тармагында да тыгыз элемтәдә яшиләр. Ә бүгенгесе исә узганнарыннан аерылып тора. 800 кешелек тамаша залында бу көннәрдә Украинада хәрби бурычлары үтәүче егетләрнең әтияниләре, хатыннары һәм балалары утыра. Шуңа күрә дә сәхнәдән җырлар гына түгел, ә рәхмәт сүзләре дә аналар өчен яңгырады. Мама – это призвание, мама – это профессия, мама – это самое святое, что есть на свете. Бигзур рахмет вам за ваш труд, каждый дневный труд, за ваши переживания. Отдельное, конечно же, спасибо семьям участников специальной военной операции, которые сегодня здесь. И хочется пожелать, чтобы Всевышний хранил наших ребят. И всем хочется пожелать счастья, в успехах своих детей. Чүпрәле районы башлыгы Марат Гафаров исә үзенең котлауларын шигъри юллар белән тәмамлады. Фади Такташның, хөрмәтле татар язучысының шундый матур әниләргә багышланган сүзләре бар. Ана бөек исем. Нәрсә җитә ана булырга. Хатын кызның бөтен матурлыгы, бөтен күрке ана булуда. Ульян шәһәр Думасы депутаты, Тимер юл район татар автономиясе рәисе Рамил Абитов бүген хәрби операциядә катнашучыларның әниләренә кыю һәм тәвәккәл балалар үстергән өчен рәхмәт сүзләрен җиткереп, аларга бүләкләрен дә тапшырды. Без чакырдык инде әниләрне, җәмәгатьләрне, кемнең җегетләр, кемнең малайлары, кемнең ирләре СУда бүген служба иттеләр. Без аларга телибез, иза-сагына әйләнеп катсыннар барсы да. Шәһәр районнарының татар милли мәдәни автономияләре оештырган шундый ук очрашулар, аш мәҗлесләре мәдәният йортларында гына түгел, кафеларда һәм мәчетләрдә дә уза. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, Яңа Гасыр каналы.